Хәерле көн, Татарстан. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 18 май, сишәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме барыгызга да матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган? Шул турыда кыскача булыр. Бүген 18 май Халыкара музейлар көне. 1978 елдан бирле үткәрелә торган истәлекле көнне 150 илдә билгеләп үтәләр. Көннең максаты музейларның роленә җәмәгатьчелекнең игътибарын арттыру. Бүген Россиядә Балтик флоты көнен билгеләп үтәләр. 1703 елда Петр I җитәкчелек иткән флот беренче зур җиңү яулый. Бүгенге көндә Балтик флотының төп базалары Калининград өлкәсе һәм Санкт-Петербургта урнашкан. 1899 елның 18 майында беренче тапкыр Гаага конференциясе уза. Бирдә 3 резолюция кабул ителә. Шуларның иң мөһиме илләр арасында килеп чыккан низакларны килешү һәм сөйләшүләр белән тыныч хәл итү. Тарихи сәяхәтебезнең бүгенгесе Пләтән бистәсендә урнашкан 5-нче хастаханә төзелешенә багышлана. Элек аның урынында нинди бина булган? Танылган татар драматургы Галиәскәр Камалның нинди катнашы бар? Бу сорауларга без җавапларны тарихчы Айрат Фәйзрахмановтан ишетербез. Биредә Пләтән урамының ахырында 30-нчы еллар уртасында 5-нче хастаханә төзелә башлый. Һәм ул шундый кызыклы конструктивистик стильдә төзелә. Һәм аның бераз анда ампир элементлары да бар. Ул шундый ике манаралы өлештән тора. Һәм менә монда бик кызыклы шулай керү өлеше дә аркадалы. Әйтергә кирәк, бу 5-нче хастахана элекеге 17-нче мәчет һәм иске зират өстендә төзелгән хастахана булып тора. Менә бу 17-нче мәчет, 17-нче мәхәллә 1996 елда төзелгән мәчет Садык Хайбуллин, сәүдәгәр Садык Хайбуллин тарафыннан төзелә. Садык Хайбуллин әйтергә кирәк, аның кызы Галиәскәр Камалга кияүгә чыга һәм Галиәскәр Камалга монда имам хатип булырга дигән тәкъдим ясала. Әмма Галиәскәр Камал башка эшләр белән шөгыльләнә башлый инде ул вакытта һәм имамлыктан баш тарта. Ни өчен Галиәскәр Камал да әле монда имам хатип булырга мөмкин иде? Чөнки әле ул монда якында булган Гафария мәдрәсәсендә укыган булган. Ул бу җирлекләр белән бик тә яхшы таныш булган. Менә бу зур булмаган мәчеткә 500-дән артык татар язылган булган бу мәхәлләгә. Ягъни монда Пләтән җирлегендә инде 2000-гә якын татар яшәгән дип фаразлап була. Һәм инде бу мәчет каршында зур мәктәп һәм зур мәдрәсә эшләгән булган. Мәдрәсәдә 100-дән артык шәкерт укыган. Шулай иске ысул, кадим ысулы белән монда укыганнар. Инде мәчетне кызганычка каршы инде 30-нчы елда ябалар һәм 30-нчы елларда сүтеп, аның өстендә менә бу хастахананы төзиләр. Ни өчен бу мәчет нәкъ бу җирлектә төзелә? Бу җирлек әле сазлыклы, юеш җирләр. Чөнки монда зират яны һәм элек монда 18-нче гасырда, 17-нче гасырда, 18-нче гасырда татар бистәсе кешеләре монда үз туганнарын монда күмгәннәр. 19-нчы гасырның уртасында бу зират инде ябыла һәм каберлекләре югалмасын өчен нәкъ бу җирлектә мәчет төзелә һәм һәр вакыт бу арвахларга дога инде укыла. Шундый мәгънә белән төзелгән булган мәчет. Кызганычка каршы инде бу мәчет хәзер юк, әмма хастахана, шәһәр өчен эшләүче хастахана хәзер бар. Без туры эфирдә эшлибез, хәерле матур көннәр теләп дәвам итәбез. Кайчандыр ул журналист һөнәрен гел вакыйгалар уртасында кайнап, фикереңне җиткерү мөмкинлеге зур булга күрә сайлап ала. Кулына каләм алуга инде ярты гасыр вакыт үтеп тә киткән. Сүзем ветеран журналист Василә Рәхимова турында. Бүген ул студиябызның кунагы.
Хәерле көн, исәнмесез? Исәнмесез. Бик шатбыз сезне күрергә, беренчедән. 50 еллык журналист стажыгыз бар, бу инде әлбәттә сокландыргыч. Һәм менә бер интервьюда булай дип укыган идем, шушындый сүзләрегез бар. Тәвәккәллек, кыюлык, дәлилле белүдә кирәк бу һөнәргә дип әйтәсез сез журналистлар һөнәре турында. Иртәгә республикабыз журналистларның һөнәри бәйрәме, беренчедән мин сезне чын күңелдән тәбрик итәм бу вакыйга белән. Икенчедән менә сорыйсым килә. Бу бәйрәмнең кирәклеге турында әйткәндә сез нинди сүзләр белән дәлилли алыр идегез аның кирәклеген? Әйе, мин журналистларның армиясы көннән-көн үсә. Татарстанда да бик күп мәгълүмат чаралары бит инде эшли, ачылдылар яңалары. Бик күп яшьләр килә, өметле яшьләр килә. Менә карап, анализлап торам. Үз сүзен әйтә белүче, фикерле яшьләр алмашка килгәнгә мин сөенәм. Һәм һәммә журналистны, шушы авыр һөнәрне сайлаган каләмдәшләремне, телевидениедә, радиода эшләүче, электрон чыганакларда эшләүче һәр журналистны мин аларга ярдәм итүче, шушы цехта бер-беребезнең эшне күрсәтүче коллективларны барысына матбугат көне белән котлыйм. Бу бәйрәм бик кирәк. Һәр һөнәрнең үзенең кыйммәтләре була. Һәр һөнәр кешесе үзенең һөнәре белән горурлана. Ул ишраклы сайланган әйберләр түгел. Авыр булса да кеше шушына үзенең язмышын шушы һөнәр белән бәйли икән, безнең журналистларның да бәйрәме булырга тиеш. Без аны инде безнең буын бик күп еллар аны 5 майда билгеләп үтте, Дин печати, Правда газетасы чыккан көн. Аны инде ел буе көтеп ала идек ул бәйрәмнәрне. Һәм тагын бер бәйрәм өстәлеп куйды, шулай бит? Әйе, үзебезнең Татарстанныкы бусы тагын да кадерлерәк, бусы тагын да күңелгә ятышрак. Әйе. Сез журналист этикасы кысаларында эшләүче журналистларның берсе, менә димәк сез материалларыгызны язганда, әзерләгәндә кешене барыбер дә беренче урынга куясыз. Төрле теге кыздырылган фактларны ничектер артта калдырырга тырышасыз. Ни өчендер кеше сезнең өчен барыбер дә беренче планга чыга. Әйе, бу мәсьәләне гел игътибар үзәгендә тотарга кирәк. Менә мәсәлән, бер кешенең турында язырга бардың инде. Ул сиңа 1 сәгать эчендә яки сәгать ярымда үзенең бөтен тормышын, уң якларын, сул якларын сөйли. Әмма ул бит әле аны сиңа гына сөйләде. Аны бөтен гавамга күңелсерәк якларын, кытыршырак якларын бөтен гавамга күрсәтергә кирәк микән? Ул кеше шушы син бүген яздың, ярар, сиңа гонорар түләделәр, яздың, булды, китте. Ул бит аның ул кешенең яшисе бар әле. Шуңа күрә аның бит үзенең мөхите, үз тирәлеге бар. Аңа сүз булмасын эшендә карарга кирәк. Менә мин дин темалар яза башладым, әйме. Бик күп иде безнең килделәр башланган, дин иреге башланган гарәпләр, фондлар булды. Алар матди ярдәмнәр күрсәттеләр. Аннан төрле сүзләр китә башлады. Шуннан инде мин теге шушы әйберләрдә фитнә чыгармас өчен кайсы бер әйберләрдә дәшми калдым. Не навреди дигән сүз бар бит. Менә еллар узды. Мин бер дә уйламадым инде 50 ел иҗат итермен дип. Әле мин Аллага шөкер һаман кулымда каләм минем. Үзем күргән яңалыкны мин тизрәк куярга тырышам, язарга тырышам, ирештерергә тырышам. Бу миңа рәхәт. Менә кызларга кай вакыт үзем белән очрашкан кешеләргә әйтәм инде. Биюче биемичән тора алмый. Сәнгать кешесе, артист кешегә сәхнә кирәк. Менә минем журналист буларак әле ихтияҗым бетмәде. Менә минем язасым килә әле. Әйтер сүзем бар, ирештерер аудиториям бар, Аллага шөкер. Әйтәм, мин язганны, мин төркемнәргә куйганны, мин ниткән тараткан мәгълүмат 15 кешегә генә, 20 кешегә генә ирешсен. Әйбәт бит инде. Ул аны әйтик кесә телефонында, WhatsApp'та утырамы, Facebook'тамы, контакттамы, карый, үзенә кирәкле мәгълүмат ала. Сез менә бу басма матбугатларның киләчәге бар дип саныйсызмы, ничек? Газета, журналлар менә без күнеккән дип әйтик инде. Бүгенге көндә инде барыбер дә ничектер интернетларга күчергә, социаль челтәргә күчергә тырышалар. Әйе, бу бер 15 ел сөйләнә инде. Әмма бит тарихка карасаң да, башка илләрне карасаң да, аларда да басма әдәбият бар әле, бар. Булсын, безнең кагаздан укый торган
аудиториябызда калсын, дөнья киң, дөнья матур, бөтен нәрсәгә урын җитә. Газетка да, электрон чыганакларга да, телевидениега да. Кай вакытта бит әйтәләр, без телевизор карамыйбыз. Телевизор карамый, газетларны әз алалар. Бер төрле вакыйганы әйтсәң, мин белмәдем. Ну, бер төрле дә яңалык китерә торган чараны укымагач уланы каян белә инде? Автобуста барганда, шул транспортта барганда бер әби сөйләгәнне белә инде ул. Алай ярамый бит. Әйе. Без сезне сәяхәтче журналист буларак беләбез. Сез инде бик тә яратасыз сәяхәт итәргә. 3 ай бер урында гына утырсам да, шунда минем кайдыр чыгып китәсе теләк туа дип әйтә идегез. Кайларда булып беттегез, тамашачыларыбызга да сөйләп китегез әле. Ну, мактану булмасын инде, Аллага шөкер. Заводта эшләгәндә профсоюз оешмасы дигән оешма бар иде. Ялларымны мин шулар аша планлаштыра идем инде. Идел буйлап бик күп сәяхәтләр иттек. Теге елга белән круиз дип атала инде ул. Әлбәттә инде Кырымны, Сочи якларында ял итү мөмкинлеге булды. Менә инде үзгәртеп юллары башлангач Европага чыгып киттем. Прагага, Австриядә, Германияда булдым. Хәзер инде минем юлларым тагында күбрәк салынды, чөнки минем кеше кызым Алсу Германияда яши. Әлбәттә, аныклар янына, кыда-кыдагыйлар янына минем барасым гына килеп тора. Ул бит менә чыгып киткәндә иңнән син генә шикелле. Аэропортка барып керәсең, анда нинди генә язмышлы кешеләр юк. Нидә шул ук Домодедовода утырасың, нинди генә кешеләр, барысы хәрәкәттә, барысы балаларына бара, йомыш беләнме бара, эш беләнме бара, кеше хәрәкәттә. Сезне һәрбер кеше, һәрбер мизгел менә бу тормышның һәрбер көне кызыксындыра димәк, шулай бит. Әйе, мине һәр нәрсә кызыксындыра. Мин менә әйтик, шәһәр транспортында барам бит инде. Сүз салам. Минем аның белән сөйләшер сүзем бар. Аралашып китәбез. Тормышка мөнәсәбәт. Миңа һәр нәрсә кызык. Әле бер каләмдәш әйтә, Василий апа, сез ди иң ди уңай позитив илтүче кеше бит бүгенге көндә ди. Чынлап та кеше кай вакытта гаделсезлекләр белән дә очраша, күңелсез проблемалар белән дә очраша. Оптимизм дигән әйбер күләгәдәрәк кала. Менә шушы әйберне, күңелсезлекләрне читкә этәрерлек уңай әйберләрне күбрәк бирергә кирәк. Менә мин шул позициядә торып эшлим. Нидә Советлар системасында да шулай идем, хәзер дә шулай. Уңайны бирергә кирәк. Уңайдан миңа әйткәннәр булды. Менә Аллаһ Тәгалә каршысында җавап бирәчәксең. Менә син фәлән кешене мактап язгансың икән, ул рияга керергә мөмкин, фәлән дип. Мин бит бөтен эш нияттән тора. Бөтен эш нияттән тора. Әйтик, мин бер укытучыны, яки бер дин сабагы бирүче остазны, яки анда мәчетләр төзүче кешене эш рәвешен язам икән, ул бит менә аны күккә чиеп мактау һәм ул кешене җәннәткә кертү дигән сүз түгел. Менә шундый гади генә, безнең арада шундый гади генә кешеләр дә менә шундый эшләргә сәләтле. Менә ул шулай эшләгән, булай иткән. Бу беренчедән тәҗрибә уртаклашу була. Икенче бер кеше, менә мин дә тотынырым, куркып торам шул әле дигәндә, бу тәҗрибә уртаклашу була. Бердән, икенчедән үрнәк була ул, үрнәк була. Менә аның шул бөтен нәрсә нияттән тора бит. Ел абыстайы дигән бәйгедә сез гран-прига лайык булган шәхесебез, һәм инде Мөхәммәдия мәдрәсәсенә тәмамлап чыккансыз. Сезнең менә журналистик һөнәре белән, менә шушы белемегез, шушы язмаларда ачык чагыла дип әйтәсе килә. Менә аларның кайберәүләрен сез бүген безгә алып килгәнсез. Алар турында да сөйләп китсәгез иде, таныштырсагыз иде. Әйе, бу тандем минем уңышлы бара. Үземчә инде, мин шулай дип уйлыйм, чөнки зур тәҗрибә узган, хезмәт мәктәбе узган журналист, инде мин менә минем беренче язмаларым Иман газетасында, Вәлиулла хәзрәт Якупов чыгарган Иман газетасында, әле ул 4нче саны гына, менә 95нче елны беренче язмаларым чыккан. Әгәр дә шуны санап карасак, мин Иман газетасында бик күп яздым. Аннан килеп яздым Ислам инфо газетасында,
Дин ва мәгишәттә, Шәһри Казанның дин битендә бик күп язмаларым чыкты. Хәзер инде интернетта һәм Махачкалада чыгучы Әссәлам газетасының татар вариантында, татар чачыга торган газетага күп язмалар бирәм. Әлбәттә, инде абыстай булып Мөхәммәдия мәдрәсәләрен тамамлагач, без инде килдек китте, безнең әхлагыбызга, безгә сыешмый торган темаларга барып кермибез. Ул әйберләр безгә ябыграк инде. Һәм язмаларда да, менә Госман хәзрәт мөфти булгаштан, беренче шушы безне канатландырып, менә мин аны ул сүзне иң беренче аннан әйттем. Менә бездә имамнар ди мәчеткә килә, бездә мәчеткә килә 200 кеше, 250, 300 кеше ди. Без ди үзебезнең вәгазебезне, нәсихәтебезне шушы аудиторияга җиткерәбез ди. Ә сез ди, журналистлар ди, яңалыкны, үзегезнең әйтәсе килгән фикерегезне, мәгълүматны ди, ирештерәсез ди. 2000, 3000, 5000 кешегә ди. Газетаны бит әле аны берничә ай үткәч тә алып укыйлар. Менә ул яктан сез ди безнең эшне дәвам итүчеләр ди. Менә быел безнең бик матур булды бит инде Рамазан уразабыз һәм мөфтиебез Камил хәзрәт Сәмигуллин инде күптәнге традиция буенча журналистларны шушы ислам темасын яктыртучы һәм шушы Татарстан дини нәзарәте белән эшләүче журналистларны зурлап кунакка чакырды, ифтар уздырды һәм бүләкләде. Бик матур мәҗлес булды инде. Ул да шулай ди, без бер эш эшлибез ди. Менә шулшы әйберне ишеткәч, әлбәттә язасы килеп тора. Язасы килеп тора. Менә сез шәхес булып формалашканда әти, әниегезнең, бабагызның йогынтысы бик күп булган икән. Менә аларның сезгә биргән иң кыйммәтле, иң кадерле нәсихәтләре нәрсәләр булды? Мин инде бераз үсә төшкәч, әти чакырып алды да әйтә: "Кызым, син инде безнең олы кызыбыз, урамда барганда олы кешеләрне кемне күрәсең? Исәнме фәлән апа, исәнме тегән апа" дип исәннәш ди. Менә бит аның рәсми төстә чакырып алып, әтинең әйтүе. Менә син инде олы кыз дип әйтүе. Аннан килеп инде ул бит телефонсыз заман, машинасыз заман, каядыр йомыш белән җибәрәләр. Каядыр ниндидер нәрсәләр илтергә кирәк, алып кайтырга кирәк. Шуннан әти әйтә иде: "Менә барган җирегездә сез кушкан йомышны ахырына хәтле үтәп, алып тулы җавап алып кайтырга өйрәнегез. Мин аны күрмәдем, белмим, нәрсәдер ул дигән җавап булмасын. Һәм тормышыгыз әле башлана, көтүнең артында йөрмәгез. Авыл халкы бит инде ул бөтен әйберне маллар белән, табигать белән чагыштыра. Менә сез көтүнең артында йөрмәгез, сез алдан юл ярып баручы булыгыз" ди. Шуңа күрә менә мин нинди генә аудиторияга барып кирсәм дә, иң арткы рәтләргә түгел, алгы рәтләргә утырам. Үземне шулай тынычрак, ышанычрак хис итәм. Журналистлар армиясының иң алдынгы рәтләрендә без әле сезне озак еллар күргән насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Сорауларым шул хәле күп калды, сөйләшеп утыру сезнең белән рәхәт, ләкин тапшырыгыбыз ахырына якынлашты. Әйткәнчә без туры эфирдә эшлибез. Тагын сезне кунакта көтеп калабыз. Иншалла, китаплар чыгарырга насыйп булсын, эшләргә булсын. Барыбызга да тагын бер кат якынлашып килүче бәйрәмебез белән сезне. Амин, сезне дә. Бүгенге менә шулар, мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Һәр көнегезне бары тик матур уй-фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.